15-20 сентябрь көннәрендә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган чираттагы театр фестивале үткәрелде. Тулырак алдагы язмада. Кәрим Тинчурин исемендәге 10-нчы халык-ара заман милли драматургия театр фестивале милләт-ара һәм театр-ара элемтәләрне ныгытуга, заман милли драматургиясын саклап калу һәм халыкка җиткерү максатыннан уздырыла. Бер атна дәвамында төрле театр коллективлары үзләренең иң кызыклы, уңышлы спектакльләрен тәкъдим итте. Милли драматургияның кайсы якка бару юнәлешен, кыйбласын, ничегрәк алып барырга, менә бөтенесен шул нинди проблемалар бар, шуларны тикшереп, ничек кайсы якка алга атларга икәнен уйлыйлар, фикерлиләр һәм ниндидер нәтиҗәгә киләләр. Фестиваль кысаларында Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры күренекле драматург Кәрим Тинчуринның туган көнендә үзенең 88-нче театр сезонын полиционер музыкаль комедиясе белән ачып җибәрде. Спектакльне Илгиз Зәйниев пьесасы буенча күптән түгел театрның баш режиссер вазифасына керешкән Туфан Имаметдинов куя. Классика белән генә яшәп булмас. Тинчурин һәм Сәйдәш вакытларында алар үзләре дә хәзерге заман проблемалары, хәзерге заман персонажлары турында сөйләп инде дан алдылар. Шуңа күрә менә без аларның традицияләрен дәвам итәбез. Фестиваль Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасы театр әһелләре Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры ярдәме белән үткәрелә. Мәдәният министрлыгы карары буенча фестивальдә Татарстан Республикасы һәм Россиянең барлык профессиональ театрлары катнашты. Тинчурин кебек Тинчурин юлына төшеп, үзебезнең милли юлыбызга төшеп, үзебезнең акылыбызны, аңыбызны җиңеп, театрларыбызны үзебезнең халкыбызның ишенә төшерергәсе килә. Менә шушы бөтен фестивальләрнең теләге дә шундый булсын иде. Менә бу елгы фестивальнең бүгенге драматургияга багышлануын мин үзем бик уңай яктан гына бәяләр идем, чөнки үзем дә каләм тибрәтүче буларак та, гади тамашачы буларак та, театр дөньясында эшләүче буларак та бүгенге тамашачыга аның менә күңеленә якын булган бүгенге темалар кирәк. Һәм аны әлбәттә бүген иҗат итүче драматурглар чагылдыра. Театр фестивальдә заманча дип атала бит инде. Әлбәттә, менә бүгенге көндә дә безнең яшь драматургларыбыз бар, урта буын драматургларыбыз, алар шушы лектән килгән традицияләрен дәвам итеп, Туфан Миңнуллиннар, Ризван Хәмитләр, Аяз Гыйлаҗевларның традицияләрен дәвам итеп, ләкин үзләренчә бүгенге көннең драматургиясе ничек булырга тиеш дигәнгә җавап эзлиләр. Фестивальне катнашучылар үзара тәҗрибә уртаклашу мәйданы итеп кабул итә. Беренче тапкыр 1991 елда уза. 2014 елда фестиваль халык ара статуска ия була. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары.